34-нче Бөтен Россия Олимпия көне проект аксаларында Курай паркында яшьләр көне уңайынан волейбол һәм футбол ярышлары үткәрелде. Спорт уеннарында спорт сөюче мөселман яшьләре катнашты. Яшьләрне район башлыгы Альберт Хуҗин сәламләде. Хәзер иң рәхәт, иң кыйммәтле вакыт. Менә ул Бунтарскидовны сез бер кашанда югалтмагыз. Шуңа күрә менә бу мәйданчыкта кемдер волейбол уйный, кемдер баскетбол уйный, кемдер җырлый, кемдер бии, кемдер нинди рана диләр үткәрә. Шундый булыр, яшьлек ул шундый булырга тиеш, ул төрле булырга тиеш. Яшьләр заманага атлап бара. Бу агыйдәгә безнең мөслим район яшьләргә туры килә. Алар һәр вакытта яңалыкка омтылалар, матур яшәргә тырышалар. Һәм иң мөһиме алар әти-әнине һәм туган якны яраталар. Һәм шул ук вакытта алар актив тормыш алып баралар. Берсе ярдәм итеп. Муслимов проходит очень много мероприятий для молодежи и детей. Также есть движение молодежи в Муслимово, движение первых, которые проводят также много мероприятий, в котором дети активно участвуют. Бәйрәмнә Мөслим Үзәк китапханәсе Туган як музее хезмәткәрләре дә читтә калмады. Райондашларыбыз һәм кайткан кунаклар толдан ясалган фотозона белән танышты. Балалар төрле викториналарда, уеннарда, рәсем ясау кебек мастер-классларда катнашты. Матур итеп җырлыйлар, ничек яңаша заманча бит, элегрәк бит андый күренешләр күренми иде инде. Аларны күреп без сөенәбез инде, өлкән олы яшьтәгеләр, әниләр бит инде без хәзер. Яшьләребез генә түгел, кичкенә балалар да бик яратып килгәннәр. Инде без үзебездә китапханә белән матур күргәзмә белән чыктык. Бәйрәм ахырында спорт өлкәсендә яхшы нәтиҗәләр күрсәткән егет-кызларга һәм районның актив яшьләренә рәхмәт хатлары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.